Театр артистлары белән эчкерсез сөйләшү, очрашу, күрешү мизгелләре авыл халкы тормышында еш күренеш түгел. Яңа Усы авылында туып үскән танылган артист Артем Пескунов һәм аның хәләл җефете Резидә Сәләхованың район халкы белән мондый дәрәҗәдәге очрашуы да беренче тапкырдыр мөгаен. Biz инде бик куандык, шаккаттык дип әйтергә була әзрәк, чөнки без әле бик яшь, безне шундый иҗади очрашуга чакыру безгә әзрәк уңайсызрак та булды. Ләкин инде чакыргач, туган якка чакыргач кайтмыйчы мөмкин түгел. Инде әйтеп үттеләр, менә безнең дүшәмбе көн бердән-бер ял көне, шуны без үзебезнең туган ягыбызга бүләк иттек дип әйтергә була. Очрашу укучыларның чыгышлары белән башланып, артистларның осталык дәресе форматында дәвам итте. Остазлар пьесаларны сәхнәләштерүгә, балаларга роль өйрәтүгә кагылышлы киңәшләрен җиткерделәр. Җырлап, нәфис сүз сөйләп тә күрсәттеләр. Яңа спектакльдән өзек уйнадылар. Сине кочакларга дип килдем әле. Бәлки мин кочакладмасмындыр. Шулаймы? Кочаклап торам түгелме соң? Бүгенге чарабыз безнең Мөслим мәгариф бүлегенең тел күрке сүз проекты кысаларында безнең мәктәптә башланып китте, Яңа Усы мәктәбендә. Әлеге проектка без бик теләп чакырдык Артем белән Резиданы. Алар инде үзләренең ризалыгын шунда ук белдерделәр, бер нәрсәгә дә карамыйча. Һәм инде әлеге көнне без зарыгып көттек һәм ул көн килеп җитте безнең өчен. Кичәдә Артемның әтисе Олег абый белән әнисе Гөлсинә апа да бар иде. Алар Артемның артист һөнәрен ничек сайлаганы, үз максатына ничек ирешкәне турында сөйләделәр. Гомере буе укытучы булып эшләгән Гөлсинә апаның бүген дә әйтер сүзе бар. Хәзер бит инде балаларның теләкләре бик юк. Аларның шигырь ятлыслары да бик килми, шигырь сөйләүчеләр дә бик килми, сәхнәгә чыгасылар да бик килми, күбрәк телефонда утырып, мондагы теге күбесе инде аларның ниндидер бүтән төрле дөньяда яши башлый балалар телефонда утырсалар. Шуңа күрә инде хәзердә балаларны төрле түгәрәкләргә йөртеп, аларның сәләтләрен ачу өстендә бик нык эшләү кирәк. Артистларның тормышы тулысынча сәхнә белән бәйләнгән. Театрдагы эшләреннән тыш Артем белән Резидә сәхнә осталыгы буенча дәресләр дә бирә. Бүген аларны сокландырган һәм борчыган нәрсәләр турында да әңгәмә курдык. Мин инде мәктәп балаларыннан башлап студентларга, Артем Олегович инде студентларга шуны аңлата, туган телен шуны аңласыннар иде балалар. Алар бит нәрсәгә кирәк ул миңа диләр. Чөнки йыгы бирәсе юк ул телдә, фәлән документ тутырасы юк һәм башкасы. Шуны аңласыннар иде. Күбрәк тел белгән саен кеше бит инде байрак, акыллырак була. Аның инде фикерләве дә киңрәк була. Ә инде туган телен оныткан кеше ничек бай була алсын да, ничек бәхетле була алсын. Менә шуның кирәклеген аңласа иде киләчәк буын. 4 сәгатьлек ихлас очрашу бер тында үтеп китте. Якташыбызның гаиләле сәхнә тормышы хезмәткә бирелгәнлек үрнәге булып торырлык. Ул аларның яңа биеклекләргә күтәрсен, тамашачы һәрвакыт яратып алкышласын үзләрен. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.